Исәнмесез. Бүген без сөйләшәчәкбез Казан ханлыгының Украина сугышы белән охшашлыгын. Нишләп мин аны әйтәм, алар охшаш дип. Монда да тегендә дә Мәскәү үзенә яңа территориялар өчен икенче илгә һөҗүм итә. Икесендә дә монда геноцид һәм ассимиляция политикасы була. Кайда Рәсәй килә, анда Украин халкы бетә. Русификация дигән әйбер процесс анда була. Бездә нәкъ шулай булды. Безнең диннәрне дә үзгәрттеләр һәм ассимиляцияны башладылар. Нишләп мин әйтәм, бу сугышлар ике сугыш охшаш. Берсе 16-нчы гасырда, берсе икенчесе ул 2022дә башланган. 2014дә инде чынлап әйтсәң. Мин әйтәм, бездә дә нәкъ шулай ук Донбасстан шикелле башланды. Ул без әйтә алабыз Касым ханлыгы дип. Касым ханлыгы ул Рязань шәһәре янында булган. Рязань элек Эрзян сүзеннән инде. Рязань, Эрзян аңлыйсыз. Менә шул ул Донбасс кебек булган инде. Менә Алтын Урда аларга Мәскәүгә ярый дигән, анда ханлык ясарга. Һәм менә Касым ханы ул Улуг Мөхәммәднең кече улы. Ул шунда үзенең ханлыгын ясый. Чөнки анда Казан ханлыгында бер-берсе белән сугыш бара. Кем утырырга тиеш хан булып. Мәскәү һаман менә шундый әйберләр ясады, менә шундый ямьсез уеннар ясады. Аннарысын Луганскны без әйтәбез Свияжск утравны. Свияжскта яшәгәннәр Морей кебек халыклар инде. Менә шундый финно-угр халыклары. Кайберләре аларның безне сатты. Кайберләр безнең белән Черемис сугышларында да сугыштылар. Ләкин менә нәкъ шулай ук Донбасста кебек. Донбасста да 2014 елда кайбер кешеләр чынлап та чыкты, чөнки алар сатылдылар. Менә нәкъ шулай кебек алар башта Касым ханлыгын ясадылар. Ул инде фиктив иде. Менә шул Донбасс кебек. Анасын Свияжскны ул инде якынрак. Ул инде әйтеп була 2022 ел. Һәм нишләп алар ясадылар Свияжскны? Ул менә шундый утрау булды инде. Свияжскны без һөҗүм итәргә тырышкан идек, булып чыкмады гына. Аннарысын ул бик якын булды, анда елга да булды. Алар менә шунда тезеделәр үзләренең шәһәрне алу өчен ясамлыклар инде менә. Артиллерия, менә шундай әйберләрне китерделәр менә шунда. Бик Казан янында булмасын дип, чөнки берәнди ачык урында булса, аларны тиз бетерерләр иде. Чөнки безнең бит инде иң мөһим сугышчылар ул аттагы кешеләр иде. Аннарысын инде алар Казанны ала башладылар. Бу Киев алуы. Ләкин алар украиннар аны туктата алдылар. Алар җиңделәр бу хәшәрәтләрне. Без дә үзебезнең азатлыгыбызны украиннар кебек кире алырга тиешбез. Чөнки сез аңлыйсыз, бер кайчан да бетми Рәсәйнең менә шундый эшләре һөҗүм буенча. Ул колониаль империясы Мәскәү. Татар халкы яшәсен өчен безгә кире үзебезнең җирләребезне, үзебезнең тарихи җирләргә кайтарга кирәк. Безне кичкенә Татарстанда гына кысалар, ләкин безнең бит Астрахан ханлыклары да бар иде элек. Сибир ханлыклары да безнеке иде. Анда да татарлар яши, әле дә. Кырымда да татарлар яши. Без барыбыз бер тел группасына да керәбез, Кыпчак дигән. Без барыбыз бик якын бер-беребезгә, чынлап әйтсәң. Безне барыбызны бер-беребез белән сугыштырырга теләсәләр дә без бердәм булырга тиешбез. Һәм бу империяны да бетерергә тиешбез барыбыз бергә. Кайбер кеше әйтә, дөрес булган, Казан ул бит татарлар, алар бит геноцидлар ясаган урысларның. Менә кайсы вакытта ул геноцид булган? Без беләбез 1552-ның геноцидын, ләкин без үтермәдек Мәскәүдә андый кадәр күп кешене. Бер кайчан да менә без Казан татарлары андый кадәр күп кешене үтермәдек бер кайчан да. Чөнки Мәскәү ханлыгын, Мәскәү патшалыгын без төзедек. Ничек без үтерик ди? Кемнән алар акча алалар? Ә менә безне ул монголлар Билер шәһәрен бетерделәр. Ләкин без булгарлар гына түгел, без аннарсын Кыпчаклар белән дә бергә кушылдык. Без инде хәзер татарлар менә шундый милләт, шундый зур милләт, ләкин без менә кем хәзер монда аларны үтермәде ул вакытта. Ә менә алар безнең бабайларыбызга геноцид ясадылар. Кайберләр әйтә, без бит аларның кешеләрен урладык һәм саттык кыллыкка. Ләкин аларның үзләренең Мәскәүнең уртасында кыллык базары булган. Алар үзләрен сатканнар. Чөнки анда яшәп булмаган. Анда кешеләр барысы хәерче булган. Менә шундый кадәргә дәүләт булган. Һәм шундый булып калган да. Ни күпме гасырдан соң.
Һәм ничек әйтелә? Мәскәүне урыслар төземәде. Урыслар дигән халык булмады да ул вакытта. Аны шул алтын урдада төзеделәр дә. Һәм бар шундый сүз. Кем төзеде, шул ватачак та. Һәм без берәр качан аны ватачакбыз. Ул шәһәрне, ул милләтне, ул дәүләтне. Чөнки ул бик күп кешеләрнең канын эчте. Без аны бетерергә тиешбез. Мин әйтмим, монда әллә үлемле сугышлар турында. Анысы инде ин ахырында. Мин әйтәм, беренчедән бу илне, бу дәүләтне, бу федерацияны бетерү дип. Татарлар берләшик. Без 90-нчы елда безгә әз генә җитмәде. Хәзердә Украинада сугышта үлергә нәрсәгә безгә ресурсларны Мәскәүгә бирергә. Нишләп без гарәп илләре кебек бай яшәп үзләребезнең нефтларыбызны үзләребезгә ала алмыйбыз? Нишләп Миннихановлар, Шаймиев безнең халыкны талыйлар? Бар безнең акчабызны алалар. Нишләп без үзебезнең мәктәпләрдә үзебезнең телләребезне өйрәнә алмыйбыз? Без аны барыбыз да яңадан үзебезгә кайтарырга тиешбез. Язылыгыз каналга, лайк куегыз, комментарий калдырып. Сау булыгыз!